Концертлар бит алар гел төрле була. То есть иҗади очрашулар, имә артистлар белән очрашу анысы үзе искиткеч бер кичә була ул. Имә концертларга килгәндә без шулай ук һәрбер концертны үзләштереп, анда кичкенә генә театрлаштерылган ниндидер үзекләр кертеп дип әйтик инде, имә шулай ук ниндидер үзенчәле нәрсәләр? Алымнар. Рәхмәт. Форматлар белән менә шулай төрләндереп кешеләрне әйтеп китә. Монда ничектер үзгәрәме, әйтик, мөхит, димәк, декорациялар белән байытыламы теге билгеле бер көнгә? Әлбәттә, һәрбер концерт, әйтик, менә безнең Камал театрының оркестры бар бит. Һәм менә шул оркестрдагы артистларыбызның концертлары аеруча була. Кешеләр инде безнең төрле инструментлар белән танышалар. Әйтик, менә безнең үтеп китте 29 май көнне, 26 май көнне инструменталь концерт, анда инде кешеләр рәхәтләнеп Җырладымы? Йөрдеме? Алар Инструментлар белән таныштымы? Инструментлар белән таныштым. Менә исемен оныттым инструментның. Виолончель. Юк. Гитара. Юк. Саксофон. Скрипка. Эшпишбап. Кубыз. Баян. Кубыз. Бөтенесен атап чыктык. Флейта. Үтеп киттек. Маракас. Нәрсә белән таныштылар икән? Нәрсә белән? Yok, tutanız hele. Benim, Әйбәт. Elvira, siz nihal, siz bizden bilen mi? Сезнең белән әйе. Matur ettirip tınlayıp oturasın. Mine tamaşaçılarımız anlasın hele. Bu sahne hem tamaşa zalı tugul bitinde bu, değil mi? Mine bu şaralar utak. Nindi? Безнең тарихи сахна бездә, Шәрик клубының сахнасында. Шуңа күрә сахна һәм тамаша залы дип тә әйтеп була.